кеше. Хәзер киресенчә, аны кайткач әби бабайга, бар, анагың кайткан, анагың белән исәнләш. Бабай. Исәнме, олам, приехал, да? Да, приехал. Ты живой, что ли, еще? Бабай белән әбинең кроваты шуна кадакланып куелган бер матур гына фотография. Әлеге фотографиядә әби белән бабай эшләпәдән матур гына, артында пысып кына, тыйнак кына ак яулыктан әби. Менә шушы йортның һәм шушы бүлмәнең уртасында тора ак мич. Бу мич шушы йортның йөрәге. Һәм шушы мич турында аның файдасын, аның фазиләтләрен бер сәгать сөйләсәң дигән сөйләп бетереп булмый. Шунысын гына әйтеп була. Бүгенге көндә балаларга кальций җитмәсә, ата-анасы шаба аптекага, ул вакытта кальций җитмәсә, бала барып, мичнең кырыен кимерәдер я. Һәм шушы мич каршында башлана әби өлеше кухня. Менә бүгенге көндә безнең хатын-кызларыбызның бөтен нәрсә миниатюрный, бөтен нәрсә электрический. Ул вакытта безнең әбиләрнең инструментлары нинди иде? Хәтерлисезме? Мичтән шуен чыгара торган ухат, кисә агачы һәм таба чыгара торган табагач. Бердән-бер музыкальный һәм механический инструменты бар иде. Менә шундый тавыш чыгарадыр ул. Хәтерлисезме? Нәрсә дип аталадыр ул? Сепаратор. Менә шушы тавышына иртәнге сәгать 6-да уянып чыгасың да, яңа гына пешеп чыккан, мичтә пешеп чыккан, кетердәп тора торган кайнар ипине сындырып аласың да, әбинең сепаратыннан йөгереп төшкән сөт өстенә каймакны шулай йөгертеп алып, авызыңа кабып ашап җибәрәсең икән дөньяда иң тәмле иртәнге ашны ашадың димәк. Әбинең мичтә пешкән гаеткә дигән кыймакларын берәр шеф-повар, берәр Мишелен рестораны пешерә беләме? Юк. Менә шушы мич белән стена арасында 1 метрга 1 метр аралык бар, анда урнашкан умывальник. Анда теге смесительләр, краннар юк, анда кран. Иштән иртүк, сәгать 6-да уянып, зубный паста белән ашкысың, барасың, прям, соёк. Жыкыга шалтыратып тормыйсың, анда үзең чайник белән алып, су әзерләп җуынасың. Менә шушы бүлмәдә бөтен нәрсә классика, монда бөтен нәрсә әби белән бабай рөхсәтеннән башка монда кадакламый. Теге якта уже моторлык, теге якта яңалык. Һәм шушы ике бүлмә арасында бар ишек. Һәм ишекне атлап чыгарга кирәк нырлайтып. Ярты метрлы бусаганда. Бусагамы яки тупсамы? Менә күрәсезме? Берәүләр тупсады, икенче бусагады. Һәр авылның үзенең сөйләме бар иде. Районны кына түгел. Ярый тупса дибез, бусага дик. Ни кирәк ул ярты метрлы бусага тупса? Оказывается, мин хәзер генә аңладым. Күршеләр кирип, фуфайканы салмыйча гына телевизор карау өчен икән утырып. Дальше кирү өчен фуфайканы салырга кирәк. Шушы ишек өстенә кадакланып куелган матур гына бер такта, ул матурлык өчен генә түгел, аның артыннан яшерәләр кирәк әйберләр. Келәт ачкычы шундайы, бабайның тәкәп пешә торган тәкеләре шундайы, уйный торган карталар шундайы, һәм һәр өйдә була торган легендар әбинең ялтырап беткән галуш табаныннан ясалган шәбәне түргә шундайы. Юкә таягыннан ясаган аны бабай ул теге гуманный ситкадан ясаган түгел, моны белән шап итеп берне бирәсең икән. Стенада теге шәбәнең таяклары, аяклары гына тырпаеп кала булайтыр. Әле шунсы кызык, яшьләр махсус шушы табанга ясап куялар, бер тишек язалар я, шанс для мохи дип. Тирәккә килеп керәсең, түрдә тора телевизор. Менә безнең хәҗтүрешләрнеке черно-белый телевизор, байларныкы цветной телевизор. Ләкин нинди телевизор булуына карамастан, ул обязательно капланып куярга тиеш чүпрәк белән. Ата экраны бетә, понимаешь? Ученыйлар яшәгән шул вакытта. Һәм шушы телевизор кырында тора, шушы телевизорның пульт управления. Плоскогубцы дөрес. Каналыңнан актарасың. Шушы телевизор кырында тора, шкаф, шифонер, ул аның эчендә бер-ике кирәк-кирәкмәс кием. Гадәттә бабайның елга бер сабан туйга төшә торган киеме, шундай армиядан кайткан егетнең кителе, кияүгә чыккан кызның туй күлмәге, шунсы кызык. Әлеге шкафның
ишігіне ябыштырып құйылған ГДРның матур қызларының фотографиясы. Демек, мұнда крутойлар яши бір егіт қайтқан ГДРдан. Шушы бөлмеде тұра, әбейінің сандығы. Ол сандықны ақтара башасағанда бір камазай бір шыға. Анда бар әбей біле бабайының пенсиясы. Ол пенсия бір түрілген башта шүпірекке, қайырға берген тостымалға, молоко деп жазылған пакет ішінде кішкенегілі бір біртнәне. Аны, ол сандықны әбей юзаққа битлеп қойады, ашықшын ешілі. Үйдегі бүтін 40 кіші біле айқай екен әбейген оны тадырғаны. Там шушы бөлмеде тағын бір кроват бар. Әліге кроватта жоқлылар. Шушы йұртта қалған әбей біле бабайының кішкене түпшік ұлы һәм келіні. Һәм шушы кроватның ұшына түшемге қадақланып құйылған бір тезек бұйы бір тақта. Білесіз нәрсе үшін ол? Шаршау тартып құйышын дұрыс. Шаршауны тартып құясың да интимный зоны әзір. Спальня для двоих. Рандово. Менә бүгінгі күнде біздің балалар біздің біле яши алмайлар. Оларға отдельный фатир керек, оларға шумоизоляция керек. Менә шушы шумоизоляция артында 1-2 бала, шаршау артында 7-8. Сабыр экипажға тавление жеткен понимаешь. Devlet boş қатыраға, нешік бала сонын ұрттырға, шаршау артында кіртіге керек аларына. Bugün baylar üzerinin derecesini көрсету için ilerine alalar dok ol. Buzau xat et ilerinde şoab yeri. O vakitte bizge derece көрсету için dok gerekmi? Çünkü kışkını buzau üzü şoab yeridir ya. Әлі ол бәхет Allah'a şükür demek. Senin bir yıldan sonra itin bulaşak. Onu